30 августта республика көненә зур бәйрәм программасы әзерләнә. Ишегалларыннан алып Казан су яр буе иске татар бистәсендә дә күңел ачарга мөмкин булачак. Александр Сладковский җитәкчелегендәге оркестр һәм Салават Фатхетдинов җыры яңгыраганда 300 залттан торган салют. Казандагы бәйрәм чаралары узачак урыннарда Илдар Сафиуллин да булып кайтты. 30 август бәйрәм иртәсе уйнагыз гармоннар дип исемләнгән музыкаль чара белән башланып китә. Галиәскәр Камал театры янындагы мәйданга республиканың төрле шәһәр һәм районнарыннан иң оста баянчы һәм гармончылар киләчәк. Галиәскәр Камал театры янында башланып киткән музыкаль чара иске татар бистәсенең җәяүләр йөри торган Каюм Насыйри урамында дәвам итә. Монда Казан сөлгесе һәм Печән базар дип исемләнгән зур чара оештырыла. Республика һәм шәһәр көненә әзерлек турында бүген Казан мэриясендә дә сөйләштеләр. Национальная библиотека. Республика көнендә күптән көтелгән мәдәният үзәге милли китапханә ачылачак, 2 футбол кыры һәм башка корылмалар кулланылышка тапшырыла. Бәйрәм була демне техник спорт төрләреннән башка. Нәкъ менә республика көнендә Кызыл Кремльдән Ак Кремльгә дип исемләнгән мото йөреш узачак. Ягъни алар Мәскәүдән алып Казанга кадәр килеп җитәргә тиеш. Инде әлеге бәйрәм көнендә тимер атлар гына түгел, гадәти атлар да әлеге зур чарадан читтә калмый. Казан ипподромында менә нәкъ шундый чабышкылар 15 төрле стартта үзләренең җитез булларын күрсәтәчәк. Халык та түземсезлек белән бәйрәм көнен көтә. Мондый зур чаралар күптән булганы юк бит. Иске татар бистәсе Кабан күле ярында Печән базарына барга җыенабыз. Печән базары үткәреләчәк, шуңа күрә без татар бистәсенә килергә уйлыйбыз. Татар эстрадасы җырчыларын тыңларга сусаган тамашачыларны 15 сәгать 30 минутта Казан гаилә үзәге янында көтеп калалар. Күргәнебезчә, сәхнәне инде хәзер үк ясап бетереп төгәлләп киләләр. Игенчеләр сарае каршында Казан көзе дип исемләнгән классик опера фестивале узачак. Һәм быел барыбызга да билгеле булган сәбәпләр аркасында саклану чараларының берсе ул кая гына барсагыз да үзегез белән маска алырга онытмагыз һәм кулларны даими рәвештә махсус сыйыкча белән эшкәртеп торыгыз. Инде бәйрәм салютына килгәндә, ул республика көнендә кичке сәгать 10-га билгеләнгән. Салават Фатхетдиновның "Мин яратам син Татарстан" дигән җыр яңгырашында Казан күген бизәячәк. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.